Сіз эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Лилия Гатина олғатыба қой бір темалар турында қысқаша. Шолда шыршы базарлары ішлей башлады, алыслы ағачларны нинди бейеден саталар һәм қоян китерәләр. Тантаналар сарайында она капиталы сертификатлары тапшырылды. Шолла гаиләләре сертификатны нәрсәгә сарыф итәчәк? Вәгъдә ителгәнне 10 ел көтәләрме? Яршолының күп балалы гаиләләре ни өчен күп еллар дәвамында үзләренә закон буенча тиешле әйберне ала алмауларын аңлый алмыйлар. Кайберләрнең балалары мәктәпне тәмамларга да, вузларга һәм сузларга укырга керергә дә өлгергән. Җир кишәрлеге һаман юк. Башкарма комитеты шәһәр чигендә җирләр юк дип аңлаталар. Ике якның да фикерен киләсе минутларда яңгыратырбыз. Бүгінгі күнде Шолда участок алу үшін чиратта 6048 күп балалы гаилә тора һәм алар барысы да җир кишәрлекләрен берничә ел көтәләр. Стала в очередь в 2015 году, младшему ребенку 9 лет, старший ушел в армию. За 9 лет очередь сдвинулась в половину, была 2000 какая-то, стала 1008. Несколько лет очередь уже не двигается. За это время очередь пару раз двигалась назад. У нас 5 человек в семье. Мы стоим в очереди пока не так долго, 3 года, но за эти 3 года просто очередь не сдвинулась абсолютно вообще ни на одного человека. Күп балалы гаиләләр участокларда йортлар төзергә тели, аларның сүзләренә караганда, хәзер аларга зур булмаган фатирларда яшәргә туры килә. Живем в квартире с родителями, двухкомнатная квартира, 4 детей. Когда встала на землю, 6-й год ждем уже, в 18 году родила 3-ю дочку, встали на землю, обещали, земли так нет до сих пор. В этом году уже 4-ю родила. Күп балалы гаиләләр белән очрашуга шулай ук башкарма комитет хезмәткәрләре дә килде. Алар хәбәр иткәнчә проблема турында беләләр һәм аны хәл итәргә тырышалар. Шәһәр чигендә җир кишәрлекләре юк, Тукай районы хезмәткәрләре белән берлектә эш алып барыла. Җирләрне тикшерү институты меңнән артык җирне безгә тәкъдим итте. Һәм менә безнең шәһәр хакиме тарафыннан төзелгән комиссия шул җирләрне карап чыгып, бүгенге көндә якынча 300 участокны әзерли. Калган участоклар кызганычка каршы ул чокырлы җирләр. Декабрь азагында республикада Дәүләт Советы сессиясе узачак. Җир кодексына күп балалы гаиләләргә бирү өчен территорияләрне арттыру өлешендә үзгәрешләр кертүне карау планлаштырыла. Тагын 8 район өстәләчәк: Әгерҗе, Мөслим, Сорман, Актаныш, Минзәлә, Мензелеевск, Алабуга һәм Зей. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Һәр йортта яңа елның төп атрибутларының берсе чыршы. Шолда чыршы базарлары эшли башлады. Моның өчен шәһәрдә 9 нокта билгеләнгән. Алыслы агачларны нинди бәядән саталар һәм каян китерәләр? Чыршыны, нарат һәм ак чыршының бәясе ни дәрәҗәдә үзгәргән? Бу сорауларга җавапны алдагы минутларда яңгыратырбыз. Алыслы агачларны Шоллага Киров питомнигыннан алып кайтканнар. Ассортиментта чыршы, нарат, ак чыршы бар. Сатучылар сүзләренчә, аларга бәяләр узган ел белән чагыштырганда үзгәргән. Хаклар якынча 20%-ка кыйммәтләнгән. Иң бюджет варианты зур булмаган нарат, аны 1000 сумга сатып алырга мөмкин. Әмма 3 метрлы пихта өчен 8 меңнән алып 10 мең түләргә туры киләчәк. Әмма сатучылар бәяләрне киметергә дә мөмкин. С прошлым годом, как говорится, разница есть. А все почему? Потому что транспортные расходы, бензин подорожал, электричество выращивают это. Ну вот все в совокупности. Цены у нас в этом году такие. От 1000, это сосны от 1000 и выше. Ели у нас от 3000, есть пихты от 5000. Шолда алыслы агачларны сату буенча берничә нокта билгеләнгән. Аларның күбесе автозавод районында урнашкан. Вот эта сосна, она стоит 1200, привезенная из Кирова. Зависит цена от пышности. Самые высокие они стоят 4800. Чыршы базарлары бу елның декабрь азагына кадәр эшләячәк дип планлаштырыла. Сатучылар әйтүенчә, алыслы агачларга ихтыяҗ зур булып кала бирә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Тантаналар сарайында она капиталы сертификатлары тапшырылды. Чарада шәһәр мэры Наил Мәгъдиев та катнашты. Шолы гаиләләре сертификатны нәрсәгә сарыф итәчәк? Бу хакта алдагы минутларда сөйләрбез. Буровлар гаиләсендә шатлыклы вакыйга бер ай ярым элек аларның икенче баһадиры туган. Надежда Бурова сүзләренчә, алар ана капиталына сертификат алуларына бик сөенәләр, чөнки бу аларга сизерлек ярдәм итәчәк. Гаилә ана капитал акчаларын ипотеканы каплауга юнәлтергә планлаштыра. Это существенно нам поможет, например, сократить срок ипотеки, уменьшить его.
Это очень здорово. Многие, может, смогут взять ипотеку с помощью этого мат-капитала. Мне кажется, да, помогает. Рада, что есть поддержка такая. Глеб һәм Рәис Шумновлар гаиләсендә 2 ай чамасы элек кыз бала туганы, бу аларның беренче баласы. Спасибо большое, что есть такие программы, которые помогают. Ну вот, такая вот маленькая посильная помощь. Пока на образование думаем поставить. Бүген шәһәр мэры Наил Махдиев 24 гаиләгә ана капиталына сертификатлар тапшырды. Самый большой интерес в этой жизни – это дети. Пусть они вас радуют, любите их, лелейте их, балуйте их. Но и, безусловно, воспитывайте их, как я иногда повторяю, для своих детей в строгости. Почему? Балуйте их в строгости. Балуйте. Но в то же время воспитывайте в строгости. От строгости ничего плохого нет. Чара кысаларында шәһәрнең иҗат коллективлары бию һәм музыкаль номерлар әзерләгән яр шоуларга татлы бүләкләр дә тапшырдылар. Исегезгә төшерәбез, яр шоулы республикада ана капиталы сертификатларын тантаналы шартларда тапшыручы бердән-бер шәһәр. Аларны 2007 елдан бері башладылар. Шушы вакыт эчендә шоуларга 62700 сертификат тапшырылды. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Кыш көне аякларга гына түгел, тәнгә дә җылы һәм уңайлы булсын өчен яр шоулыда Беларусь аяк киемнәре һәм төрек текстиле күргәзмәсе шундый дәвам итә. Уңайлылык, модельләрнең төрлелеге һәм бәя белән сыйфатның идеаль нисбәте. Бу юлы шоуларга нәрсә тәкъдим итәләр, алга таба күрсәтербез. Проблемалы аяклы кешеләр уңайлы һәм сыйфатлы аяк киеме сайлау никадәр катлаулы икәнен беләләр. Белоруссия аяк киемнәре күргәзмә ярминкәсендә ортопедик табаннарда, шнуровкада, липучкаларда бик күп модельләр тәкъдим ителә. Полусапожки из зимней коллекции отлично подойдут для женщин, которым помимо элегантного внешнего вида ценен и комфорт в любую погоду. Данная модель особенно подойдет посетительницам с деформированной стопой, так как имеет полноценную ширину колодки. Модели из зимней коллекции славятся своей герметичностью, так как подошва склеивается методом вулканизации, что называется на горячую. Төрек текстиле турында да онытырга ярамый, моннан тыш бирдә үз киемнәре дә, термобелье да сатып алырга мөмкин. Термобелье – это незаменимый элемент гардероба в зимний период. Комплект специально создан для тех, кто ценит комфорт и тепло. Он изготовлен из 100% хлопка, что обеспечивает отличную терморегуляцию и не вызывает раздражения на коже. Җылы сыйфатлы аяк киемнәре, өске кием һәм төрек текстиле сатып алырга ашыгыз. Күргәзмә Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге, элеккеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча эшли. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам һәм барчаларыгызга да яхшы матур яллар телибез. Новогоднее чудо с Камчатки к вашему столу. Королева лососевых рыб, красный икра, царская рыба. Все от производителя. С 23 по 31 декабря. Челны, ТЦ Грин, остановка Глобус. Аттестационный пункт «Надежность» – проверка качества материалов из сварки разрушающим и неразрушающим методами контроля, а также аттестация сварщиков и специалистов сварочного производства «Панакс». Телефон 70 76 20.